بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Bizning şuşa tapşırıqlarga Samara өлkәсеннән bir xat kildi. Endi şuşa apa bula исемен әйтмәскә кушкан. Шуңа күрә дә бу хатны хатта аның исемен әйтмибез. Аның сорауы булай яңгырый. Берничә сорау шулар арасында әрвахларга дуга кылу. Бигрәк тә инде миңа садақалар бирелер дигән һәм садақа бирүчеләрнең туганнары, вафат булган туганнары мөселман түгел. Аларга ничек дуга кылырга була дип сораган. Бу бик киң таралган сорау һәм безнең тормышыбызда һәр адымда очрый торган очрак. Инде хәзер менә шушы сорауга, шулай ук арвахларга дуга кылу турында без тагын да киңрәк җавап бирербез. Беренчедән, арвахларга дуга кылу дигән әйбер ул бер заман сөйләнеп йөри иде, дөрес түгел, кирәк түгел дип тә. Чынлыкта исә арвахларга дуга кылу бар һәм бу кирәк эш. Гәрчә хәтта Коръәндә дә әйтелә: Раббигфирли ва ливалидайя ва лилмуъминина яума якумул хисаб. Я Раббым, минем гынахымны гафу кыл, әтияниемнең гынахын гафу кыл һәм бөтен мөселманнарның гынахларын гафу кыл. Монда әйтелмәгән исәннәрнекен гафу кыл, үлгәннәрнекенә кагылма дип. Монда әйтелгән бөтен мөселманнар. Димәк, моңа күрә исәннәр дә, вафатлар да. Һәм башка шундый аятлар бик күп. Шуңа күрә без мәрхүмнәргә дуга кылырга кирәк дигән әйбердә инде шикләнмибез. Хәзер ничек дуга кылырга соң? Иң беренче булып, мөхтәрәм кардәшләр, biz дуга кылган вакытта Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәргә тиешбез, шушы дуганың тәртибен саклап. Чөнки дуганы кылган вакытта булай булса иде дип түгел, мәсәлән, гынахлары кечерелсә иде, урны җәннәттә булса иде дип түгел, хәерлерәк Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп: "Я Раббым, фәлән улы фәләннең, я фәлән кызы фәләннең гынахларын кечер, урыннарын җәннәтле кыл, рәхим шәфкатьләреңне насыйп ит, кабер газапларыннан сакла" дип. Мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы мәрхүмнәргә дуга кылган вакытта әле генә үзегез ишеткәнчә без алар өчен сорыйбыз гынахлары кечерелүне. Бу иң беренче шартыбыз. Ягъни гынах кечерелмичә мәрхүмнәргә теге дөньяда җиңеллек килми. Гынах һәрбер кешенең дә бар, шуңа күрә сораган саен аның бер дә киме юк. Инде хәзер сорыйбыз шулай ук кабер газапларыннан аларны имин кылсаң иде, яки кабер газапларын җиңеләйтсәң иде дип сорыйбыз. Белгәнебезчә, кеше үлгәннән соң, кабергә кергәннән соң аның әле кабер газабына да дучар булырга мөмкин. Һәм без Аллаһы Тәгаләдән сорыйбыз шушы җиңеләйтүләрне. Шулай ук сорыйбыз Аллаһы Тәгалә шушы кешенең урынын җәннәттә кылсын дип. Ягъни аңа Аллаһы Тәгалә җәннәт насыйп итсен дип. Менә гадәттә сорауларыбыз шушы өч әйбер тирәсендә безнең әйләнә. Кылган дугаларыбыз. Инде хәзер кемгә ярый дуга кылырга, кемгә ярамый, бәлки кемдер каршында без киресенчә дуга кылырга тиештер. Без мөселман булганлыктан дуга кыла алабыз бары тик мөселман кешеләренә генә. Менә шушы хатка җавап буларак. Әгәр дә мәсәлән безгә кушалар икән дуга кылырга мөселман булмаган бер ниндидер мәрхүмгә, аны хәтта мәрхүм дип тә әйтмибез без, чөнки мәрхүм дигән сүз ул рәхим шәфкатькә ирешкән кеше дигән сүз. Шуңа күрә мөселман булмаган кешегә мәрхүм дип әйтмиләр, үлгән кешегә, вафат булган кешегә. Бәлки мәйит дип әйтсәң дә җитә. Инде менә хәзер шушы вафат булган, мөселман булмаган кешесенә без ничек дуга кылабыз? Без аңа дуга кыла алмыйбыз.
Чөнки ул бу дөньяда мөселман булмаган. Һәм без аның өчен Аллаһның рәхмәтен сорый алмыйбыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә әйтә: "Минем рәхмәтем иманлы мөселман кешеләренә генә төшә" ди. Без аның өчен җәннәт сорый алмыйбыз. Аның өчен тәмух газабын шулай ук киметүне яки бетерүне сорый алмыйбыз. Без аның нинди халәттә үлгәнен белмәсәк әгәр дә, мәсәлән, ул йөргән вакытта үзен бер дингә дә каратмады ди. Ул вакытта дуга кыла алабыз: "Я Раббым, шушы фәлән кеше фәләннең җаны иман белән киткән булса, гынахларын кичер, урынын җәннәттә кыл" дип дуга кыла алабыз. Ләкин инде аның мөселман булмавы тәгаен мәгълүм икән. Әйтик, ул башка дингә караган кеше икән, яки үз теле белән мин атеист дип йөргән кеше икән, ул вакытта инде без аңа берничек тә дуга кыла алмыйбыз һәм гафу үтенәбез дуга кылырга сораган кешедән. Шулай ук, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу аңлашыла кебек. Инде хәзер безнең мөселман кардәшләребезгә исә без киресенчә дуга кылырга тиешбез. Чөнки мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Баланың бурычы ата-ана каршында ул дуга кылу." Һәм дөресен генә әйткәндә, ата-анабыз каршындагы бурычны без түли алабыз бары тик дуга белән генә, башка берничек тә түли алмыйбыз. Гомер буе аларга исән чакта хезмәт итсәк тә, түләп бетерә алмыйбыз. Менә шушы дугабыз гына булыша. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Җәннәткә эләккән кешеләрнең дә җәннәттә урыннары күтәрелер, ягъни дәрәҗәләре күтәрелер" ди. Һәм алар сорарлар: "Булар нәрсә хисабына?" дип. Аларга әйтерләр: "Син вафат булгач, синнән соң калган балаларың сиңа дуга кылган иде. Менә шуның савапларына, шуның бәрабәренә җәннәттә урыннарың күтәрелде" диярләр. Мөхтәрәм кардәшләр, бар мәсәлән без әти-әниләргә дуга кылабыз дидек. Шулай ук без дуга кылырга тиешбез бездән алда киткән мәрхүм мөселман кардәшләребезгә дә. Чөнки Коръәни Кәримдә әйтелә: "Безгә кадәр булган иманлы кешеләрнең гынахларын гафу ит" дип дуга формасы китерелә. Шуңа күрә дә безгә кадәр инде вафат булган мөселман кардәшләребезне дә без шулай дуга кылып искә алабыз. Тагын бер нәрсә бар. Мәсәлән, әгәр дә син кешене үпкәләткән булсаң, ул исән чагында. Һәм хәзер шушы кешедән гафу үтенергә телисең, ләкин ул инде вафат булган икән, монда да син аңа дуга кылып кайтара аласың үзеңнең менә шушы бурычыңны. Ягъни ул кешедән инде хәзер гафу сорап булмый. Ул теге дөньяга күчкән. Ләкин син аңа дуга кыла аласың: "Я Раббым, гынахларын кичерә күр шушы бәндәнең. Рәхим шәфкатьле бул аңа карата. Минем гынахларымны кичер" дип Аллаһ Тәгаләдән менә шулай сорарга була. Күпме дуга кылырга соң дигәндә, галимнәр әйтәләр: "Үзең булды, җитте" дип уйлаганчы. Ягъни үпкә кимерәк булса, мәсәлән, мөмкин кылырга бер вакыт. Әгәр дә син үпкәләткәнсең икән инде ныграк, катырак, тирәнрәк, мөмкин аны узагырак та кылырга шушы кешегә дуганы. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, мәрхүмнәргә дуга кылуның бу тәртипләре. Ләкин бу дуга кылу кул күтәреп Аллаһ Тәгаләдән сорау. Инде әгәр дә син шушы мәрхүмнәрнең рухларына ирешсен дип тагын ниндидер изге гамәл кыласың килсә, ансын да эшләргә була. Мәсәлән, Коръән уку. Коръән укыган сайын безгә мәгълүм булганча, Аллаһ Тәгалә Коръәннең һәрбер хәрефенә 10 савап бирә. Һәм шушы савапларны без багышлый алабыз мәрхүмнәребезнең рух шәрифләренә. Шулай ук, мәсәлән, мәрхүмнәрнең рух шәрифләренә атап ниятләп, ягъни әҗр савабы аларга барсын дип, садака бирергә була, авыз ачтырырга була, мәҗлес үткәрергә була, хәтта нәфил намазлары укып, уразаларда тотарга була, хаҗда кылырга була. Нинди изге гамәл бар, шуларның барысында кылырга була. Ләкин инде фарыз гамәлләрне генә без алар каршында алар өчен үти алмыйбыз. Һәм шуның эчендә шушы мәрхүм-мәрхүмәләребез вазифаларын, фарызларын үзләре үтәп китсәләр, ул аларга дөресрәк була. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, мәрхүмнәребез теге дөньяга күчкәч тә безнең элемтә алар белән изелми. Без гел аралашып торабыз. Бәлки Аллаһ Тәгалә аркылы, дугалар аркылы аралашабыз. Бер-беребезне без ишетмәсәк тә, безнең хәбәрләребез безгә килеп тора. Алар безнең төшкә керәләр,
безнең исә дуаларыбыз аларга ирешә. Шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә бер-беребезгә дуада булып, мәрхүмнәребезне дә истә тотып, дуа кылып торырга аларга насыйп әйләсә иде. Үзебезгә дә шушылай дуалы булып китәргә насыйп итсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.